Ялтызы спорт әзірлігі үзәгінде шоңғы роллерлары бойынша Россия кубогына ярышлар бара. Зәйге Россияның 30 регионыннан 180 шоңғы шекілді. Қатнашушыларның яшьләре 16-дан башлана. Ярышлар 27 сентябрьдән 2 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Узышларның беренче көнендә спортчылар ирекле стильдә ерак арада көч сынаштылар. На старт сегодня 62 женщины и 91 мужчина. Это как бы крайние соревнования, которые в календаре, летнем календаре по лыжероллерам. Беренче булып стартка хатын-кызлар басты. Алар 10 чакрым араны узарга тиеш иделәр. Спортчылар үз әзерлекләре һәм көчләрен трассада күрсәттеләр. Эльмира Гаянованың әлеге спорт төрендә тәҗрибәсе зур. Бу ярышларда Татарстан командасы составында чыгыш ясый. Трасса чистая, все рабочее. Круг выглядит только на первый взгляд легким, но дистанция тяжелая, везде нужно работать. Затяжные подъемы, затяжные спуски. В целом все хорошо, нам повезло, что сегодня нет дождя. Хатын-кызлардан соң трассага ир-атлар басты. Җитез хәрәкәтләнүче спортчыларның артыннан күздә иярми. Ир-егетләр калку һәм тигез урыннардан торган 15 чакрым араны уздылар. Спортчылар барысы да үзәктәге шартларның югары булуын билгели. Татарстан командасы составында бу ярышларда 5 чаңгычы узышты. Мы решили здесь опробовать своих заинских спортсменов. Подающая надежду у нас есть Вадим Бирюков. Вот он побежит у нас спринт и масс-старт. Очень перспективный парень. Думаю, из него вырастет настоящий большой мастер. Потом Валиуллина, Вали Ахметова. Это наши заинские, тоже будут здесь стартовать. Они в прекрасной форме, члены сборной команды нашей республики. Ярышларның икенче көнендә спортчылар классик стильдә, өченче көнендә 1 октябрьдә алар шәһәрдә спринт, ягъни кыска дистанциядә узышачаклар. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.